Буа театры бинасы ачылды. Аның ачылышында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов катнашты. Әлеге эшләр мәдәният илкүләм проекты буенча башкарылды. Буа районыннан безнең репортаж. Ниһаять, Буа дәүләт драма театры коллективы яңа бинага күчте. Мәдәният илкүләм проекты кысаларында район мәдәният йорты ачылды. Яңартылган бинаны ачу тантанасында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов та катнашты. Тормыш монда булырга тиеш. Менә монда гөрләтеп, мотор итеп эшләргә насип булсын. Татарстан гөрләп торсын. Алда безнең күп кенә җиңүләр көтелә, бик җиңел вакытта яшәмибез. Әлбәттә, менә барыбер шушы мәдәният йорты, театр ул безнең халкыбыз өчен бик кирәк. Рәхмәт сезгә. Тарих битләренә күз салсак, Буа шәһәре һәм Буа муниципаль районы Татарстан Республикасының уникаль төбәге. Буада иң борынгы татар профессиональ театрларының берсе эшли. Аның 100 еллык юбилеен 2017 елда билгеләп үттеләр. Буа шәһәренең татар шәкертләре һәм укытучылары иң беренче Казанга сәяхәт спектаклен тәкъдим итәләр. Һәм шул вакыттан алып бүгенге көнгә кадәр Буада театр тормышы кайнап тора. Театрның яңа тормышы 2002 елның 16 февралендә башлана. Раил Садриев җитәкчелегендәге театр труппасы мәдәният йортында Туфан Миңнуллин пьесасы буенча Гөргөри кияүләре спектакленең беренче репетициясенә җыела һәм шул вакыттан бирле яшь коллективның бүгенге көнгә 60-тан артык сәхнә әсәре куелышы бар. Театр по праву называют школой жизни. Театр ул тормыш мәктәбе. Хәзер шәһәр һәм труппа алдына яңа заманча бинага тамашачыларны китерү бурычы тора. Бу Буа халкы һәм театр коллективы өчен зур бүләк булды. Аларга зур уңышлар телибез. Для нас это большая гордость. Соңгы елларда мондый 4 бина ачтык. Безнең өчен бу зур горурлык билгесе. Әлеге бина Идел аръягында иң зурысы һәм төрле тамашалар оештырыр өчен зур мөмкинлекләр бирәчәк. Мәдәни учреждениене күләмле яңарту узган елның 2 кварталында башланды һәм 2 этапка исәпләнгән иде. Ремонтланган бинада профессиональ артистлар, музыкаль коллективлар чыгышлары һәм репетицияләре өчен шартлар каралган. Бинаның мәйданы да арта, тамашачылар сыйдырышлыгы да 400 кешедән артык. Мәдәният йортында бәйрәмнәр, концертлар уздырылачак. Мәдәният сарайының яңа бинасында Буа драма театры спектакльләре һәм килгән театрлар içinde zor mümkünlikler aşıla. Şuşu bütün kimler bu şuşu muhabbet ekiyeti binanın tezüde katlaşkanlar alara barsana da başlayayım biz alar alında trup isminden kolektif isminden hem Buanı bugün bizi durgan Buanın atı bizim İdil arayağında bulgan bütün rayonlarının bir mercanına aylanıp yüzük koşuna aylangan şuşu tiyatro binası aşı indi buluğu u Anın birinci anlatı bir kıyım icadi cimüşler bilen bizlerge konaklarını karşı alırga, türlü festivaller ükerlerge bugün şunday mümkünlükler var. Bundaki sahnede nimdigine spektakl gitse de bizim de tege elbette Başo Tiyatro'nun alası ağır bulacak. Anında tege kişilik formada bulunanların bugün türlü dramatik spektaklerini kabul getiren sahneler. Бәйрәм уңайыннан талантлы артистларны һәм әлеге бинаны төзекләндерүдә катнашкан эш алдынгыларын да бүләкләделәр. Иҗат үзәге тирә-яктагы һәр коллективны үзенә сыендырыр. Уңышлар юлдаш булсын. Ания Гыйбадуллина, Фәннур Хасанов, Альберт Софиуллин, Татарстан яңалыклары.